Татар лигасының алып барушысы Руслан Харисов! Исәнмісіз! Әйдәгіз, достар, уянабыз! Сәлем Қозан, сәлем Татарстан, сәлем телевизор қараушылар! Исәнмісіз! Нихаят, достар, икенші ширек финал, икенче уен, менә алар тоқымнар, 7 тоқым ярым финалға шығыр үшін ярышалар. Әйдәгіз әлі аларны алқышлап қаршы алайық. Тоқымнар! Достар, бүгін узған уйындасыман жеңуші 50 000 яулы. Хамид әлбәтті ярым финалға өті. Узған уйында біздің 4 тоқым ярым финалға өтті. Мұнда да 4-сігіне өтешек. Мұңсуланмағыз, әйдәгіз. Олға! Менде Алмас Нұрлыев уянды әлігіне. Олмазды. Так, Хамид әлбәтті мен оқшалата бөлек турында айттым, ярым финал турында айттым, әлбәтті енді жеңушелерді біздің ғадаттағыша жюри ағзалары белгілі. Әйдәгіз, олар білен танышып өтейік. Бүгін жюрида Татар эстрадасының популяр жыршысы, автор, башқарушы Ринат Рахматуллин. Блогер, стендапер, юморист, жыршы, строитель, в общем, Рамиль Закиров. Так, шулай ук жюрида ТНВ каналы олы борушысы, Айваз радиосы телеграм каналын булдырушысы Айваз Садыров. Татарстанның Шояннар һәм Топқырлар клубы һәм Шолт Мөхәммәтҗан проектларының җитәкчесе Рамиль Агдиев. Җәмәгать эшлеклесе Копилка счастья хәйрия проектына нигез салучы лайфстайл блогер Алинә Гыймалдинова. Алинә, исәнмесез? Дебют белән сезне ничек сезгә анда? Уңайлымы, йомшакмы, суыгыз бармы? Аллага шөкер. Башлыйбызмы? Башлыйбыз алайса. Әйдәгез, сез дә уяныгыз өзгенә. Әйдәгез, башлыйбызмы? Башлыйбыз. Тик белгәнегезчә, без инде әлбәттә бу матур сүзләрдән генә башлыйбыз. Шуңа күрә тақымнар без булдырабыз. Рәхмәт. Uzatan toqımlarını səhnə ortuna onlar әзірләнәләр, biz indi әлбәттə ғадәттәгечә берничә рәхмәтне укыйбыз, берничә матур сүз укыйбыз. Так, безнең бүген киттек Әйдә Шаяр Татар лигасының оештыручыларына рәхмәт әйтәбез. Татарстан Республикасында яшәүче халыкларның татар телен һәм туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре буенча Татарстан Республикасы рәисе каршындагы комиссия. Зур рәхмәт аларга, алкышлар. Татарстан Республикасы Яшьләр эшләре министрлыгы. Зур рәхмәт. Казан шәһәренең балалар һәм яшьләр эшләре комитеты. Рәхмәт. Монда ерак түгел, рәхмәт дип кычкырырга була. Һәм Татарстан яңа гасыр телеканалы. Зур рәхмәт сезгә. Зур рәхмәт. Бүген 7 тоқым, минемчә уенны башлап җибәрсәк тә була. Әйдәгез, күчәбез уенга. Мин инде беренче моторда, беренче концертта әйткән идем, күптән түгел, төрле шәһәрләрдә, 5 шәһәрдә Алга лигасы үтте. Анда инде безнең җиңүчеләр ширек финалга эләктеләр. Менә тагын бер тапкыр исегезгә төшерәм.
Менә Шоллыда узган Олга лигасының зональ этапларында җиңүче киләсе токым. Каршы алыгыз Шоллыдан Мәхәббәт токымы. Каршы алыгыз. Gülləbiz, qımır boyu jırlaybi, gülüm qımır itəbiz. Qımır itəbiz, gülüşəbiz, gülləbiz. Qımır boyu jırlaybi, gülüm qımır itəbiz. Sizin aldığınızda Məhəbbət Queen komandası Qazan! Salam! Sizin aldığınızda Məhəbbət, biz Yarşalı şəhərindən. Siz нәрсе, bilmiysizmi, Yarşalı. Bizning gina şəhərdə Ruslar kamıda su quyunalar. Tatarlar Şulmanda. Yarıydagi sonuşup kitəbiz. Bu Almir. Hamnaq mənə Almir kibik kişilər üçün elektrobuslarda это elektrobus deyip yazıp qoyalar. Малайлар, мен бет Пушкинді үйрендім. О, ну-ка сөйлеп қаралы. Александр Сергеевич Пушкин. Yarıydagi sonuşup bizді davam etəbiz. Bu Timur. Bir нәрсе әзірләдіңме? Әлбәттә, жыр. Китем әти белән эшкә. Эшли ул бик зур заводта. Ул күрсәтте миңа станок. Эшли башлады мин все ок. Ну что могу сказать хәзер? Бармаксыз. Да повеселей. Стоп! Туктатыгыз бой біріне. Ну, егетлер, ничек сіз аңламыйсыз, бүгін біздің бик мөһим ойын, ширек финал. Ну тутып тур инде, әзрәк мин бит әле бетермәдем. Яра җиткән сундыр. Таныш булыгыз Бураил, һәм ул үзен Айдар Галимов улы дип йөртә. Малайлар, карагыз нәрсә бар? 4 пышмаклы, 3 пышмак. Тәг алып куяла, пожалуйста. Ну ярар, 4 пышмаклы, 3 пышмак охшамаса, миндә менә нәрсә бар? Кысты басты. Ә нигә кысты бассын? Моя игра. Так, яра, егетләр. Егетләр, ну булмый бойдагыз миниатюрларга күчәбез. Мәхәббәт сәхнәдә. Китек! Салам алейкум, әдәшә ярдисәнмесез. Юрилар бүген толы залны җыйдык. Мәзәкләр язып куйдык. Мәхәббәт чыгыш ясый, мәзәкләре белән сыйлый. Әйдәгез без башлыйк. Китек! Күз алдына китерегез, Папа Римский спалился. Ча, астагфирулла. Ой. Gülmek matur iken, yüzlerin şiber iken, yüreğin işli iken, minnet ketep iken. Gülmek matur iken. Кыш көне балыкта балыкчының исәнме юкмы икәнлеген тиз генә белеп булмый. Фәрит. Фәрит. Эй. Фәрит, онда нәрсәдә силкенә? Бәй, сілкіне енді ширтә бит. О, ширтә! Gülmek matur iken, yüzlerin şiber iken, yüreğin işli iken, minnet ketep iken. Gülmek matur iken, yüzlerin şiber iken. Три кота мультфильмы Татарстанда. Эш песи. Иу. Роботыр! Мияу бике. Васька! Ике песи. Gülmek matur iken, yüzlerin şiber iken, yüreğin işli iken, minnet ketep iken. Gülmek matur iken, yüzlerin. Күз алдына китерегез сандугачлар гаиләсендә булган хәл. Әни, әмин қоян барлыққа келдім. Сине аист алып килде улым. Ой! Әтең әйтме только. Gülmek matur iken, yüzlerin şiber iken, yüreğin işli iken, minnet ketep iken. Gülmek matur iken, yüzlerin. Һәрберебезнең шундай җыр укытучысы булганы бардыр. Давай балалар, киттек, давай. Я! Юк! Яңадан! Я! Юк! Яңадан!
Кышкырып жырла өстерек, давай! Менә молодец Шакиров утыр бишле. Ярар, бетердек, минем кебек барыбер сез җырлый алмыйсыз. Опа. Әйе. Нигә сез шундый кыек баш белән йөрисез ул? Мин бит элек Испаниядә матадор булып эшләдем. Шаяртам. Миңа бит физкультура укытучысы равнясь дип акырды да, һәм эштән китте. Шаяртам. Мин бит элек скрипкада уйныйдырым. Аннар инде ташладым балалар. Нишләп ташладыгыз? Ну потому что сез генә җайсыз миңа. Киргә ярыймы? Әйе, керегез. Әни. Улым синме бу? Әйе, әни. Нигә сезнең малаягызның шундый баш? Мин мәчеттә сәламне әйткәндә, монда әйттем дә, һәм кире бурыла алмадым инде. Шаяртам. Мин бит бер көнне алгебраны килә алдым, әни нык иттереп сукты минем битемә. Шуннан соң мин шулай калдым инде. Шаяртам. Кстати, әни, мин бүген алгебрадан тагын килә алдым. Менә хәзер шаяртмыйм. Ох, син хайван киләм дә. Син башта куып тот. Тагым. Улым, Әни, бигрәк матур икәнсең. син тоже ничә Кәшен такая? кистердең дә? Әйе. Молодец. Ayınların sağındırır şişmelerin şilitir okan suların. Үзебезнең чыгышыбызны безнең музыка укытучыбызның сүзләре белән тамамлыйсы килә. Балалар, сез гел алга гына карап яшәгез. Бер кайчан да артка һәм кырга карамагыз. Мәхәббәт көй командасы. Рәхмәт. Көчле алкышлар, яршаллы мәхәббәт! Егетләр хәзер үзләрен Чаллыда хис итәләр. Чаллы залы яраталар. Чаллыдан бармы монда залда кешеләр? Чаллылар! Күп түгел, но барысы да алкышлады. Шулай иттереп, мин инде теге паузаны тутырам. Әйдәгез, сез күчегез. Үзегезнең функциялары. Ого, менә булай. Әйдәгез, Ринат абый көлә. Ничек дөрес? Апа диергәме, юкмы? Апа көлә. Рамил абый көлә. Бер башлагач инде. Рамил абый көлә. Айвас елмая. 4 көлә торган смайл, 1 елмая торган смайл. Менә шулай. Шундый нәтиҗә беренче такымга. Әйдәгез, берничә сүз. Юк, что ли? Минем сүзем бар. Әйдә, Рамил. Мен бит тоже Чаллы егете. Юк, син шундый беләсеңме, син инде Чаллы егете, син Зәйдә әйтәсең, мин бит Зәй егете. Чаллыда мин Чаллы егете, Казанда. Юк, Казанда мин Лаеш егете. Егетләр, менә шундый яшь булуыгызга карамастан, бик шундый теге отточно, четко, бер китешсезлек булмады. Мәзәкләр буенча да бик кызык. Аеруча менә музыка укытучысы миңа эләкте инде. Прямо вот миңа эләкте, минем нәкъ шундый укытучым бар иде. Шуңа күрә афәрин егетләр, алга таба уңышлар сезгә, молодцы, миңа бик ошады. Рәхмәт, Рамил. Айваз Садыров. Музыка укытучысына миңа эләкте дә, әйтәм аны Рамил әзрәк менә булай йөрәкле башы белән. В общем, егетләр, чыннан да мәктәп, сез ничәнче сыйныфта укыйсыз? 8? Субханалла. Алайса, сез 8-дә укысагыз, безнең кыяфәткә караганда менә 11-нче класс укучысы, 10-нче, 6-нчы класс укучысы. Егетләр чыннан да менә сәхнәдә үзләрен бик оста иркен тоталар, аеруча менә фронтман егетегез, шундый чын менә КВН уйнарга дип туган егет. Шуңа күрә егетләр сезне алда зур уңышлар көтә. Нәрсә генә дисәгез дә, барбер мин менә бөтен уенга бәя бирәгәндә, тулайым бүгенге уенга белән чагыштырып та, моннан узган елларда булган уеннарга карап бәя ясыйм. Шуңа күрә бу әле начар дигән сүз түгел, мин әгәр дә көлгәнмен икән, дөресрәк елмайганмын икән, бу әле бик яхшы дигән сүз. Шуңа күрә сез молодцы егетләр, рәхмәт. Рәхмәт. Айваз, рәхмәт мәхәббәт. Рәхмәт мәхәббәт. Без атабыз. Так, дәвам итәбез. Безнең партнерлар
Татарстан Республикасының Шаяннар һәм Тапкырлар оешмасы зур рәхмәт! Хоп! Мин бит сине сразу ишеттем. Ха-ха! Дип кычкырдың син сразу фаил. Ишетелә бит аны барысы да. Так, дәвам итәбез, дуслар. Гафу итегез бу инде. Дуслар шагына. Киләсе такым Кама тамагыннан килгән. Ерак түгел монда гына. Кама тамагыннан Татмак дип атала. Идегез каршы алабыз. Татмак сезнең өчен. Şəflərə, qatar yaşlərə, alğa barabız, birgə biz buldarabız. Selam dostlar. Sizin aldığınızda Tatmak komandası. Biz tatmak, çünkü biz Kama tamağından. Bizning için tamak bulu o büyük mühim. Bizning Kama tamağında hatta gimin de var. Ну нәрсе bu? Tamak tuk. Biz Kama tamağından. Siz anlauğunuz için bizde vibe degen sözü ol elektron temeki degen anlatan. Ol bizde әтениден crumble cookie sırasan, alar şundan da sizge cookies tuttura alalar. Менә инде сездә күптәннән инде акчаны кыш диләр. Бездә Кама тамагында зарплата сорасаң кыш диләр. Selam Kazan! Min Sigma Baulin Kamil Mintanis. Oh, selam Razine. Sen bugün kişliğin işlisin? Волейболга барам, Oh, voleybolistka. Onam? самбога барам. Ay, sambistka. Oh, Zamire, sen de samboya barasın mı? Yok. Тогда мен сиңа нәрсә бүләк итим? Смартфонмы яки yüzükме? Күлмәк. Нигә? Беренче кесәсенә телефон табып куям, икенчесенә yüzük. Ой, туктагыз. Әни хәзер перевод күчерә. Баштан башлыйбыз. Birligen, Татар малайы Түрік сериалында. Ой! Синең вакытың бетте. Kokmara da var. Big şep taba. Oh. Kokmara itiklere. Alga futbol kısım. Davetinin tübeteyi. Ulanı sabantıya kiyem. Yok şimdi tutar mı olayı şimdi çoğu? birligen. Kız yigitni ızata. Кадерлем, жаным, мен сине көтәрмен, белгән тыгаларымны укырмын. Киттем мин химияга. Birligen. Ике малай кибеттә сөйләшә. Ayaz, benim için tülele. Ю, братан. Şin unutma, biz sizge uçuda berenge alıştık. Biz sizga o'tirtishdik. Biz sizge bu yılda oturtuşabız. Biz bu yil sotibni olishamiz. Bilin, men senin sıyırını uçuda uyuna kadar zaten... Biz sizga kutuga kelgan edik. Sen вообще-то меня трое юртный как бы. Men. Apa, menga mana boya bir nopir kesale? Kibet bekli. Men senin Seni orqada. Seni Шәһәр малайы әбисенә кунакка кайткан. Улым, суган гына алып кир әле.
Һәм? Так, дәвәтинчик ертті анда. Ус! Нишләп булышмай бу? Ватылды, что ли? Эх, син кембе? Менә казларга гына шиләр иш. Ә бу кычыткан? Бірлігән. Безнең йонлы кул юк. Марафончыдагы энтузиазм гына бар. 42нче чакрымнан соң ойламыйсың, бара йөгерәсең генә. Кама тамагы ул баллык районы. Иң тәмле судагы балыгы бездә. Чөнки ул 2 елга да кыйынган. Жюри, шуңа күрә безнең чыгышыбызны судак балыгын кебек юмарт бәяләгез. Кама тамагы, алга! Камил. Килегіз мұнда, босыз. Торалыштылар. Татмак! Міне, дұрыс әйтем. Қозанда татмакны yoраталар. Мен оларға да шулай айттым. Татмакны yoраталар. Тігіндерек босығыз. Ераққа. Yok, yoqındırak келегіз. Eyдегіз ол қыштағыз әлі бигірек Дулқынланалар. Шыннан да, бұл тоқым шулай ук, яңа тоқым, міне, фестивальға келділер де, жеңділер деп әйтеймі, уздылар ширек финалға. Қазір міне сіздің яныңызда шығыш ясылар. Шуан көре ол қыштар, молодцы. Камы тамағы? Татмак. Қазір көшебіз нәтижелерге смайларны көрсетігіз әлі зинхар үшін. Так. Дүрт елмая тұрған смайл, һәм 1000 су смайл. Рәхмәт, бірнеше сөз бар мұ? Әйді, Рамил Агдиев. Да, сәлем барығызға да. Білмейм меңа, міне бұл татмак бігіші, күбірәгіші тегі татмақа қорағанда. Вообще, Камское устье, Камы тамағы командасы бик зур рәхмәт келгенігіз үшін. Сіз енді Қозан яшьләр лигасында шығыш ясадығыз. Һәм инде бүгенге чыгышыгыз тагын да яхшырак. Мен сезне котлыйм, бик яхшы чыгыш булды бу. Шуңа күрә Камский судак. Бар бит шундый. Прикол. Юк, прикол булмады бу. Чөнки Рамил, син жюри, син приколлар өчен түгел. Да булгалы инде. Булгалы инде, нишлисең? Через один-то стреляет нормально. Ярый, переписываем. Камы тамағы, шәп команда, зур рәхмәт келгенігіз үшін. Рәхмәт, Рамил. Рамил Агдиев. Так, болды ма? Болды. Рамил. Нәрсе? Рамил Закиров, әйде? Мен бит Кама тамағы егетті. Yok енді шайырым әйтем. Кама тамағын бик yoратам. Миңа нәрсә җитеп бетмәгән генә әйтәм, мен юмор җитеп бетмәде бераз. А так в целом бик молодцы, теге репетициялар булган, молодцы, әйбәт эшләгәнсез, күренеп тора. Ну, юмор ягыннан бераз җитмәде инде, рәхмәт. Рамил, рәхмәт сиңа. Ринат абый. Да, мен дә бер сүз әйтеп китим әле. Просто миңа интересно, ничәнче сыйныфта укыйлар булар? Алар әле күрсәтә белмиләр, әйтә белмиләр. Шулай ахыр. Ничә яшь дип сорагыз? Ничә яшьләр сезгә? 6-7 класслар. Молодцы. Вообще, менә теге кичкенә малай инде. Уже 7-8. Уже да? Анда тиз үсә аларда Кама тамагында. Молодцы, сталар, аларга су якын. Шуңа күрә үсәләр инде алар. Молодцы, егетләр, кызлар, вообще красавцы. Рәхмәт, Ринат абый. Рәхмәт. Так, ну нәрсә, Татмак. Зур рәхмәт сезгә, озатабыз. Алкышлыйбыз, озатабыз, зур рәхмәт. Hey! Так, киләсе тоқымны кімдір хәтерлейдер? Әйдә шаяртта инде нишәнче сезон. Алар 2нче сезон минемчә, яки 3нчеме? Хәзер белербез. Может, сез искә төшерерсез. Каршы алыгыз, сәхнәдә Ширвишәннән безнекеләр тоқымы. Әйдә шаяр, алкышла, тырма кара, ширек финал, кызган таба, Ширвиш
енді, біз бет кожанкадан. Мен бізге күту шираты жеткендір деп ойлаған едім. Біз рокерлар, біз түні бойы байкта үйребіз, сыра ішебіз, һәм қоя тілебіз шында ятып йықлыйбыз. Ринат, сен бет күтуні сөйлейсің енді. Нинди Ринат, бізде қазір тікейсіңдер. Міне мен, лорд песочных теней, а міне бұл ночная жрица. А ол беспощадный Джек. Нинди беспощадный Джек? Бұл қарафайлы бит ол. Туқта әлі, ә? Нинди бұл қарафайлы болсын? Біз рокерлар, һәм біз металл тыңлыбыз. Сіз металл тыңламайсыз. Сіз металл ұрлап сатасыз. Металлны, әне, кірәшінлер таңлай. Неше кетіп тыңлылар алар? Міне шылай. Все, барыңыз кіріп кетіңіз, тұқтағыз болды. Әйдәгіз, бұл тішікке рок кіртік. Нерсе? Дадим рока в этой дыре! Да! Бүгін біз қыздырабыз, желкені ерәклер. Әсіз бізге барағыз, маншибыз мәзәклер. Hashtag Dobega. Ауылда мотоцикл машина тауышынан кемнің кім екенін танып бұла. Ферит матайын қабызды. О, фотовый сіз жерға кетті. Голова қаядыр ашыға. Артыннан шабалар бет. Қырға кіріп бара. Дұрыс ішлей, аны уазикта біркімді тұталмайанда. Русские не сдаются! Біздің глава татар түгілмісің? Білмейм. Қой әлі. Эде сендіреге мініп қарайбыз. Ондай ақшыға көріне. Әйді. Hashtag Dobega. Мексикадан елтіп қайтқан әбилер қопқа түбінде. Қора, өтіп баруларын. Фахитас. Hashtag Dobega. Әбиге мошенниклар шалтырата. Алло, исәнмісіз? Сбербанктан служба безопасности бірші. Сіздің қартығызда недері шиклі движениялар бара? Улым, қоян келсін енді движениялар. Онда бит ақша yok. Опшурлар білен кипроша шығардық. Яртысы крипта, кошелюкта. Онысында Қазақстанға барып салдырасы бар. People да ішлеми бит қазір. Баннерны да бітірділер. Union пейдағына қолдық бит. Оқыры заман шол олым. Әліміне соңғы ақшаға бабаңа винер қойдырдық. Сет ақшасы келсе, Дубайға барам деп тұрам. Әби, қойда сізде шуның ақша? Менің бит 30 суты жерім бар. Мен анда берен көтіртмейм. I shot the sheriff. Hashtag Dobega. Заводта мастер үзінің ішшілерінен бір ешке бәлекей болып, тыйылса да менә шулай көріне. Келетіге. Ну, ё-моё, егетлер, ну техника ватылды ди. Басып тұрмасын дешсіз, сине трактор бар, шақыртығы шуны, лампочка янды дейсіз. Ну, шуның үшін фиксиклар бар бит. Шақыртығы шуларны көпмі әттім мен сізге. Қасқысыз, ішлемәгіз дейіп. Техника безопасностіне бұзмағыз енді. Әлі Аркадий Паровозов мимо пролетал. Яра егетлер, зарплаты қадар оның беріп тұрғыз әлі. Нәрсе, Роблскадан жетмей өлі? Юғынде, алименты. Bir qora ko'zlar
Рәхмәт. Ширмешән, безнекеләр! Безнекеләр! Әйдәгез, безнекеләргә. Күбрәк алкышлар бирегез. Мишәрләр бармы? Иң алда утыралар мишәрләр. Бар, без. Ширмешәннән килдегез. Ширмешәннән, но Казанда торам. Ярый, без пока аралашабыз, сез әйдәгез, күтәрегез смайларыгызны. Күтәрегез, кемгә ничек? Так, әйдәгез. 3 елмая торган смайл күрәм мин әлегә, 3 елмая торган смайл. Әйдә, Рамил инде, әйдә. Көлә торган смайл. Һәм елмая торган, 4 елмая торган һәм 1 көлә торган смайл. Зур рәхмәт. Зур рәхмәт. Ширмешәннәр шотланалар, әйдәгез, берничә сүз. Ринат Рахматуллин, әйдәгез, Ринат абый. Рәхмәт бик зур, барыгызга да сәлам. Мин чиста Мишер чистайдан, поэтому я не могла иначе. Миңа бик энергетикагыз ошады. Мин бер 5-6 ел жюрида отырам, башка төрле лигаларда, ә монда беренче тапкыр. Бик ошады һәм бу команда да потрясающе. Рәхмәт. Потрясающе. Рәхмәт. Молодцы. Так, әйдә, Рамил. Мин бит Ширмешән егете. Мишәр. Мин менә узак кына уйлап утырдым, мин моңсу смайлы куймакчы идем. Шулаймы? Нишләптер юмор ягыннан миңа вообще җитмәде, ну то есть нык әз булды, плотность ягыннан да и кайбер әйберләр недобито дигәле, профессиональный. Ахыры юк, име? Ахыры юк. Ахыры юк. Һәм елмая торган смайликны шул Камил бит әләйме? Юк, теге чыккан малай. Камил, Тотмакныкы. Шуның аркасында гына куйдым. Зур рәхмәт, молодцы, алга таба Шулай башлар иттереп, сезгә. стратегия, күрәсеңме егетләрнең стратегия, Камилне чакырдылар. Камил, синең фанатларың бар жюрида. Так, булды бугай. Рәхмәт жюри әгъзаларына, рәхмәт безнекеләр, озатабыз. Так, әйдә шаяр социаль шелтәрләренә язылыгыз. Мин күчәм бу якка, хәзер безнең кем әле беренче уенда булмады, әйдәгез, кабызабыз телефоннарны, фотоаппаратларны юнәлтәбез экранга, QR-код аша керәбез. Мин укыйм сезгә әлегә. Безнең Telegram каналга язылыгыз. Әйдә шаяр уены Татар лигасын яратучы кешеләр өчен. Тулы тапшырулар, кыска өзүкләр, афишалар, хәбәрләр, приколлар барысы да монда булачак. QR-код экранда язылыгыз. Чыннан да бик кызыганда. Мин дә сөйләгән идем, анда төрле репортажлар, кызыклы видеолар, анда әңгәмә, кызык инде анда. Кызык, теге юморның сез бит инде сәхнәдә генә күрәсез, аның арткы ягын күрергә була. Сәхнә артыннан күреп карарга була. Шуңа күрә языгыз, карагыз. Киттек, дәвам итәбез. Киләсе такым. Сез мондамы? Ага, все нормально. Монда киләсе такым. Тукай, менә сез барыгыз да беләсез Крашеннәрне. Ул бит инде бренд Крашеннәрне барысы да белә. А монда икенче дәрәҗә. Супер Крашен. Менә шулай аталалар алар, шуны әйтәм. Каршы алыгыз. Тукай районыннан, Мәләкәс авылыннан. Супер Крашен такымы. Супер Крашен командасы! Мәләкәс, алдыңызда Мәләкәс. Мәләкәс, алдыңызда Мәләкәс. Дәртле көйгә сикереп төшеп биенешә ярамас. Дәртле көйгә сикереп төшеп биенешә ярамас. Сәлам Казан! Сезнең алдыгызда Супер Крашен командасы. Ә без Крашеннәр. Ну Крашеннәр. Бездә дуңгызлар көтүгә йөри. Ну Крашеннәр. Безнең әле исемнәр бик сәер. Ну менә Микулай, Мәтрей, Маржук, Бомбардира Крокодила, Тун-тун-тун, Антон. Әйе, безнең мамалар TikTok ярата. Ну Крашеннәр. Ну менә бу Супермен. А менә бу Супер Крашен.
Мен сен ол алар Har kun сайын тұрмыш қуалар Жюриде татарлар бар. Мое почтение. Ну кім инде шулай бе? Сезне нәрсе, о башарга өйрәтмәделәрмени? Карагыз. Сен минем хатыным буласың. Нәрсе? Сайла, нинди кулда синең бәхетле гомерең? Ну, менә бу кулда. Әйе, синең бәхетле гомерең минем кулда. Мин сине мыскын квадроциклда йөртәм. Нәрсе? Нинди мыскын квадроцикл? Ну, мотоблок инде. Порфирий, син ник монда чыктың әле? Минем бит бүләк бар. Алып чыгыгыз. Руслан Харисов, сезгә бүләк. Атучо как левый кулис артында басып торасың. Хотя ярар, яшь булганда теләсә нәрсә эшлә, молодец. Кришнати, бездән сезгә дә бүләк бар. Стрепсилс? Әйе, сезнең тавышыгыз белән нәрсәдер бит. Мин бит мәҗбүри шулай сөйләшәм. Ярар, башлыйбыз. Нәрсе? Башлыйбыз. Нәрсе? Башлыйбыз. Нәрсе? Шифонер. Шифонер? Шифонерны син ишеттең? Башлыйбыз диям. Нәрсе? Эй! Супер Крашен командасы! Шифонер! Һәр кемнең шундый хәл күргәне бардыр. Малай эссе көнне елгадан кайта. Тоғын тирлеп шықтым, ә? Һәр кемнең мәктәптә шундый хәл булганы бардыр. Кайчан малайларның беренче булып мые үсә. Now when I was a little boy, at the age of 5, Мыйығың бармы? Сыптар! I had something in my pocket. Keeps a lot of folks alive. Воу, Мария Александровна, 1-1, респект. Так, Андрей, мин синең хәзер ата-анаңны шакырам. Кырып ат әле ул мыегыңны. Миңа мама кырмаска әйтте, а то котырып чыга. Нәрсәгә соң ул сиңа мыек? Мин йогурт эчәм, һәм йогурт мыекта кала. Соңыннан аны тагын эчәм. Дөя шикелле. Усыл дейтік, ә? Ярар, киттем мин. Кемгә энергетикаларга? Владислав, бүгін папының машинасы ерті. Тіке. She give me what I wanna. Boss so hard, need a warm up. I back that at the warm up. Big time stunner. I'm out here on the come
Владислав, нәрсе болды? Мен папаның машинасын батырдым. Нервнитик башланды. Ул мені өлтірә. Ахырда хәзерге иң бисячий кешеләрнең фразасы белән бетерәсе килә. Ә без инде йыгалда су күндерек. Сезнең алдыгызда Супер Крашен командасы иде, рәхмәт. Рәхмәт. Алкышлар Супер Крашен Тухай районы. Мәләкәс авылы. Менә кайда Супер Крашеннәр бар дип уйласагыз, Мәләкәс авылында нәкъ Шоллыга якын ул. Ничә километр Шоллыга кадәр? 10-15. Син прогноз погода алып баргансымын. 10-15 километр. Ничек барасың? Так, Супер Крашен Тухай районы жюри әгъзалары, әйдәгез. Алина, сез беренче тапкыр көләсез бугай. Беренче тапкыр көләсез. Юк. Мен думаус. Ого. Менә ничек? 4 көлә торган смайл һәм 1 моңсу смайл. Сөйлә, достым. Юк, сөйләмә, сөйлисең килмәсә. Сөйләмә, мин просто булай әйттем. Теге барысы да көлә, син моңсу, шуңа күрә сораулар бар сиңа, брат. Супер сораулар бар сиңа, брат. Дөресен әйткәндә, белмим, башка командаларның көлүе нәрсә белән бәйледер. Булды ниндидер бер теге элементлар, ул юморга бәйле элементлар түгел иде. Менә ничектер үзеннән үзе килеп чыккан импульс рәвешендә. Тулаем команданы бәяләгәндә мин менә хәтта 4 белән 3 арасында дөресен әйткәндә билгеле идем. Ләкин азактан менә тагын бер 2 шундый мизгел җитмәде 4-кә күтәрергә. Гафу итегез, сезгә кадәр уйнаган командаларга менә берсенә 4, берсенә 3 куйдым, берсенә 4 һәм сезгә дә менә 3 куйдым, чөнки 4 команда арасыннан менә бөтенесен караганда сез 3лек чыгыш ясадыгыз. Әллә нәрсә сөйли шунда, Айваз. Рәхмәт сиңа, Айваз. Аңлатты, үзенчә. Ул бит яза, син бит язып барасың, шулай улым. Плюслар куясың, бәялисең. Молодец, дөрес. Айваз ул тәҗрибәле кеше. Жюрида ничә ел син жюрида, Айваз? Лига ничә ел эшли? 30. Татар лигасы. 30. Казанда 11 диләр, менә шушы 11 ел әле аңарчы да булды бит әле безнең аерым бер лигаймы? Шушы лигага кадәр. Яисә гомумән 11 әйтәсем. 11 ел, димәк, мин башыннан бирле. Синең быел чыгарылыш кичәсең. Әйдә финалда син лента белән утырасың. Выпускник әйдә шаярт. Шәп бит. Алайса безгә акча җыелышып, сезгә кастрюля алып бирәсе була инде. Без укытучыга кастрюля алып биргән идек. Безгә цепочкада йөр, әйдә. Так, ярый, Айваз, рәхмәт, Рамил. Сиңа сүз? Рамил Агдиев, әйдә, Рамил. Сәмесез, сіз нәрсә Айвазға бәйләндігіз. Аның моңсу смайлы, аның мнениесі. Шуңа күрә, шыннан да Супер Крашеннәрнең чыгышы ул бит 5 көлә торган смайл түгел иде. Ул бит, гомумән алганда, анда бар иде ниндидер моментлар, мәсәлән, менә ахырда, кызык булды ул, менә егет сүзләрне онытты. Онытты аны? Онытмады, что ли? Беркемдә белми, Рамил. Шундый иде прикол. Белмим. Без аны тоже тыңладык та аңламадык, типа. Прикол әйтте, нәрсә әйтте? Мин моны общий әйтәм. Мин үзем көлә торганны куйдым, чөнки миңа бик ошады. Бик көчле чыгыш булды бу. Зур рәхмәт Тукай районына, Супер Крашен командасын без инде 4 ел карыйбыз, әйме? Без Шаллыда чыгыш ясый диләр. 2 ел Шаллыда, аннары менә Казанга килә башладылар. Дуслар, мин сезне котлыйм. Бу ширек финалда сез минемчә иң яхшы, иң көчле чыгышны күрсәттегез. Алкышлар. Супер Крашен, супер. Рәхмәт, Рамил. Әле генә сезгә Рамил аккышлар теләде.
Теләк булды бит ул. Так, булдымы? Рәхмәт жюри әгъзалары, рәхмәт супер крәшен. Тукай районы. Так, біз дәвам итәбез. Киләсе спонсорыбызга рәхмәтебезне белдерәбез. Әйдәгез, алкышлап шулай. Додо Пицца. Додо Пицца. Додо Пицца Россиядә беренче номерлы пиццерияләр шелтәре. Додо Пицца ул бүтән дөнья буйлап 1000нән артык пиццерия. Менә шундый ул Додо Пицца. Рәхмәт аларга, алкышлар. Әнә Искан. Сигездәме Искан кирде дә, пицца ашап калды, чыкмады бүтән. Так, біз дәвам итәбез, дуслар. Шоллылар бик күп бүген уенда. Шоллылар дигәндә ул теге беренче шоллы командасы чыгыш ясады. Тукай районы ул теге тоже шоллы дип әйтергә була инде ул, име? Шоллы районы юк бит ул бит. Тукай районы барысы да. Менә хәзер киләсе такым шулай ук Шоллыдан. Алар күптән түгел Казан яшьләр лигасында җиңделәр. Җиңделәр һәм инде әлбәттә безгә ширек финалга килделәр. Каршы алыгыз Шоллыдан Шулман такымы. Миңа бары күпме ақша бір сенің матурам барма Йөрәгең зурма, йөрәгең байлы күлләдә китә. Камил, син нигә синтезатор белән чыктың ул? Соң сен әйттең бит. Әйдә шартта уйныйбыз, бүтән талантларны күрсәтергә кирәк. Уйнап алайса. Тукта әле, мин уйный белмим бит. Мин мотор итеп чыгарам гына. Бар алып куй урынына тагда. Камил нишисең соң син? Минем чыгарганда гына мотор килеп чыга. Ярай, без Шоллыдан гади егетләр. Безнең беребез акыллы, ә икенчесе Камил. Булат, син беләсеңме соң? Тәрҗемә белә торган песине ничек атыйлар? Ну, избатла. Тәрҗемәче. Тамашачылар, сез аңа карамагыз. Руслар әйтмешли аның 7 пятниц на неделе. Зато мин һәр көн мәчеткә йөрим. Казан сәлем! Егетләр, мен бит хәзер темшик. Карагыз, нинди тема бар. Мен хәзер һәр көн кунакка йөрим, анда миңа акча бирәләр. Бер минус кына бар. Нинди? Мулла бигрәк узык укый. Шпили-вили. Камил! Андый сүзләр сәхнәдән әйтергә ярамый бит. Аңладым. Никах. Шпили-вили. Камил! Никахтан соң ярыйдыр бит инде. Егетләр, мин менә монда уйладым, мин бит инде бик шибәр, ичмаса. Ой, ичмасам дим, ичмәсәм. Мондый мәзәкләр белән җиңәбезме без? Ну әйдәгез, чыгышыбызны бозганчы башлыйк! Норвегия төрмәләрендә бәйрәмнәрдә өйгә җибәрәләр. Әйдәгез, күз алдыгызга китерегез, татар егете Норвегиядә. Hoppa! Ramazan җегетләр, каникулы! Кеше булмаган утрауда 3 көн ашамадык, 3 көн эчмәдек. Кара вертолет! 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 Айдар вертолетны күрмәгән кебек. Уятка калдырасың мине. Мәктәптә булган хәл. Класс, утырыз, сочинение язабыз. Насый болен, икеле. Нигә? Каты суктың заразы.
яратмаған малайны больницка яткардылар. Достар, сіз келдіңіз? Біз білмедік, сенің нәрсеге аллергия бар. Шоңа көреме, мультифрукт. Көз алдығызға кетерегіз. Әгер де ауыл кибетінде касса самообслуживание ашқан болсалар. Тұқта жаңғыр, яума. Тұқтағыз әлі. Бұлшығыз әлі мен, а? Ой, ол касса самообслуживание, тикмеге генә касса самообслуживание деп атадылар. Қая, нәрсе керек? Ну, мен бурыш дәфтеріне yazылырға бұлшығыз әлі. Ага, бурыш дәфтері. Сәбәбі нендей? Ну, мен той өткәрем. Ага, тойға кім келе? Ну, анда Шистайдан Фәрит абыйлар, аннары Ширішәннен Фәни апалар. Тұқтағыз анда бит андай функция жоқ. Әлі өзіме қызық болып кетті әлі. Ярый, қашан қайтарасын қоябыз неопределенный срок дейіп. Нишлеп? Сың неге мишаларыны шақырасыз? Кім білген қашан саласын ақшасын? Ай, шоқынды бұ. Нәрсе болды тағын? Көрші ауылда Илгиз абай арақы сатып ала. Серверлар перегружен. Зубочисткалар свиданиеда. Сәлем. Сәлем, сен неге соңға қалдың? Ой, на работе застряла. Қоралы, а сенің башың неге яшы? Мен бит мятный. Айтерсің де енді. Ой, сенде шындай дәмне духейсі шыға? Мен просто кальянда фольгасын тишкәннәр ие. Кім бұл? Онарға қарама, оның құжасы білмәді зубашеский бракованный болғаны. Шуңа күрә Фәрит тракторист аны 5 ел кесәсінде ертті. Қымбағаш керек мен жігітлер. Кетәлі, қаранда Фәрит абай дуңғыз иті ашы кетті қошабыз. Әмеға қорқыныш түгел енді. Досым бар яқта бара білсейім, менің бексәлі искіп іскейім, йолдызға қорап юғалыр едім, бұ дүния күті атмағанны ойнасы өкен. Оқырда бір-екі жылы сөз айтасы келейді. Бәліш, мұнша кешәге күн. Шоуман, рахмет. Жүрегімде қан ерігенде, ейгілі қар ерігенде, менің көзіңе қарағанда, яратқанда арығанда. Яршаулы Шулман! Шулай тіріп алардың шығышлары тәмам. Жүрі ағзалары әйдәгіз, кетик, күшік. Так, яра, бұл біздің уже бар, түшіріңіз. Бұл біздің уже съемкада бар, просто вставим мұны. Так, біздің дүрт күлі тұрған смайл, һәм бір мұңсу смайл. Күлі тұрған, елмай тұрған түгіл, дүрт күлі тұрған, һәм бір мұңсу. Нәрсе болды сіздің білен? Сіздің білен нәрсе болды? Ойваздан сіз тігі шиттәрәк ұтырасыз. Ойваз мұңсу смайлар көтере. Нәрсе? Yok, олар оралашалар. Нәрседер болды, нәрседер. Мұнда оларға сұрау, олар бет өздерінің белгілерін қама аптырап басып тұралар. Мен өзімнің белгіде уверен, мен кері бармайым. Так, все, яры, әйдегіз бірнеше сөз. Рамиль Закиров, әйдер Рамиль. Мен бет шалыды. Yok, беға шығыш бегі шады, егітлер, молодцы, Фәрин, міне бұл сіздің шығыштан ендедір тігі нешік особенность, нешік бұл ататаршы? Үзіншәлік бар айы, міне бет шул сөзлерінде анытам. Шалыдан бет. Үзіншәлік, сізге гіне қос бұлған шынды юмор, бұл Камил бет әлей ме? Камил енді айырыша, ана итіп өтірге керек, актерлық ұсталығы, харизма, күшлі. Юмор бойынша, ну, меңа ләктігіз, молодцы, меңа шады. Yok, мен bütün isimlerini айтайım mı? Kamil, Yok, Polat, Oydar. bütünler gerek değil. Gerek değil, yarayla. Рахмет. Рахмет, Рамиль. Рамиль Закиров, жюри ағзалары зор рахмет. Рамиль, сен сөз бар, да? Сен микрофон тұтасың, айтасың? Өзіңе қора, менен сұрамайынды. Рамиль Агдеев, айда Рамиль. Мен деген Шолыдан.
Чулман командасы, алар бик тәҗрибәле команда, ул җыелма команда. Һәм инде алар менә Казан яшьләр лигасын җиңеп, монда эләктеләр. Айвазның ниндидер адреналиновый ямамы шунда нәрсәдер. Татарчасы юк аның, нормально. Юкмы? Аңламыйдыр ул аны. Юк. Дуслар, менә шундый такое мнение, как бы шундый фикер. Да, шундый фикер. Миңа ошады, бик көчле булды. Ләкин теге Казан яшьләр лигасында сезнең чыгышыгыз ул ничектер менә беренче нотадан китте, һәм югарыга. Монда әзрәк теге туталмадыгыз, башында әзрәк туталмадыгыз һәм волнообразно булды, шуңа күрәдер. Белмим, монысын кисәрсез, просто егетләргә әйтәм, аралашам егетләр белән. Рәхмәт. Шул. Рәхмәт. Без монда, Рамил. Без монда сезне ишетәбез. Рәхмәт, Рамил. Әйтәм инде, әйдәгез. Менә беләсезме, нәрсә җитмәде. Монда бит чыннан да бәяләгәндә юмор бәяләнә. Менә ничектер Рамилгә хәзер юмор җитә башлады. Бөтен программа буенча миңа юмор җитми дип утырды да. Сездә ниндидер үзегезнең уеныгызга үзегездә ышаныч юк. Менә әлдә басып торасыз, сез менә ничектер сездә ышан, менә мәхәббәт командасы чыккан иде, алар ышанып, үзләренең чын КВНщиклар икәнне ышанып, сәхнәдә икәнне хис итеп уйнадылар. Сездә ничектер менә шушы ышаныч, үзегезгә ышаныч юк. Менә ул сизелә. Менә беләсезме, теге мин ягына түгел, мин залдан да карап торам бит, залда да теге алкышлар, реакция юк менә шушы. Шуңа күрә минем бәядә менә шундый, ләкин бердә борчылмагыз, безнең бөтен жюри ияләре матур итеп көлгәндә бер генә моңсу әллә ни картинаны үзгәртми. Шуңа күрә молодцы егетләр. Дөрес. Юк, чынлап та шулай, 4 көлә торган смал, ул минемчә шәп. Рәхмәт жюри әгъзаларына, рәхмәт Чулман. Озатабыз. Киләсе такым Казаннан. Казаннан аграр дигәчме дә дип кычкыра башламыйлар шулай. Так, ярый, әйдәгез. Киләсе такым Казан дәүләт аграр университетынан. Каршы алыгыз. Зыян гына такымы. Эх, яратам да инде Татар лигасын. Монда бит шундый ягымлы жюри, шундый ягымлы зал. Хәтта сәхнәсе дә шундый ягымлы бит аның. Сәйдәш, син нәрсә күрсәтәсең ул, Алга таба үтмәсәк? Алла сакласын диген. Дуслар, менә үдә дип сөйләшкән кешеләрнең өйләре юк ич, аларда. Туктале. Рузилә, минем сиңа сорау бар иде. Син аграрныйга каян килеп эләктең ул? Менә хәзер җырлап бирәм. Ничек эләктең аграрныйга, ничек кердең диләр. Уялмыйча сезгә әйтәм, взятка бирдем җүләр. Дип әйтерсез, дип туганнар тегәлләр мендәрләр. 15 юрган 80 мендәр һәм 40 юрган тышы. Мине укырга керттеләр, туганнар постель аша. Рузилә! Дуслар, менә мулла мунчада исерсә ул аңа гынах булып шутланамы? Җибәр әле мине, мин бала түгел. Син ник чыктың, Гафур? Вообще-то ул миңа ошый. Опа, егетләр, әйдә подкат оештырыйк әле. Рузилә, беләсеңме, без синең белән Ләйсән һәм Марсель Куддусовлар кебек. Ничек инде? Безне дә бер кеше дә белми. Әйдә тынгышка. Әйдә. Мин сине монда элегрәк күргән юк иде. Мин дә сине күргәнем юк иде, беләсеңме? Сез болай да бик күренмисез инде. Әйдә, бәлки икәү генә калырбыз. Мә, калыгыз, мин сезгә как раз квартира снимайттым. Сәйдәш, туйдырдың инде. Менә жюрилар безнең турыда нәрсә уйлар, Нәрсә уйлар жюри? Нәрсә уйлар тамашачылар?
Минем психолог миңа кеше уйларына игътибар бирмәскә кушкан иде. Хотя ул үзе дә кеше сүзләреннән курка. Человек кам загон. Студияда Сәйдәш Галиев. Шуп түгәргә чыгам. Пыяла шиша бутылкалары шалтырамасын өчен араларына йомшак әйбер кыстырам. Алайса алкашты буйларлар. Человек кам загон. Балалар бакчасы янынан үтеп барам. Маньяк булмаган кыяфәт ясарга тырышам. Хотя мен булай да маньяк түгел бит. Елмаерга кирәк. Блин, булай тагын да сәеррәк. Человек кам загон. Телефон. Телефон кая булгансың минем? Телефон, артка кисәдә икән. Человек кам загон. Су гангстерлары әйбәт чыгыш ясадылар бит. Нишләп аларга начар билгеләр куйдылар микән? Человек кам загон. Сәйдәш, әйдә җит инде. Күрсәтерме мин сиңа? Аннары тоже. Гафур, син туйдырдың инде, ник син шундый кызык? Менә син чыктың да минем турда бүтән кеше онытты. Яра, Сәйдәш, гафу ит. Әйдә, мин кызык булмыйм. Әйдә, кызык түгел мәзәк сөйле. Бара ди теге урманнан анекдот. Урманнан пушый бара. Ике агач арасына кысылып калган инде бу. Мына куяннары теге зубачкасын капкан, кайышын тоткан, бара крутой шундый. Пушыйны күргәндә инде бу. Айраннары сөйләп бетермен әле. Гафу ит, Сәйдәш. Яра, киттем мин. Такси! Мин бит вместе чакыртмадым. Төшләремә зинһары кирмә. Хисләремнән көлмә, ялгыз яшәү. Бу визитка белән нәрсә әйтәсе килә иде? Рәхмәт. Һаваларда йолдыз янып торсын. Алкышлар зыян гына токымы. Мында гүл шоба кемдер? Тегендә мында шобалар. Әйдә, Сәйдәш, чык. Мотор иттереп басыгыз инде. Әйдәгез, көчлерәк алкышлар. Зыян гына. Казан дәүләт аграр университетыннан килгән токым. Жюрилар, жюри шишкалар. Әйдәгез, нәрсә? Дүрт көлә торган смайл һәм бер елмая торган. Нәрсә булды, Айваз? Нәрсә булды сиңа бүген? Әле генә елмая торган. Менә халык та аңлады бит. Сөенде, күрдегезме? Хәтта мин башка калган 4 жюри иясе безнең көлсәләр, мин елмайганга караганда күбрәк сөенделәр әле. Менә команда әйбәт чыгыш ясады, ләкин шундый моментлар булды, теге машина суыкта кабынып, теге кабынмакчы була да кабынып китә алмый бит. Менә шуның кебек булды берничә шундый мәзәк. Көттем күбрәк, ләкин нәрсәдер килеп чыга алмады. Менә шул ук кыз белән егет мөнәсәбәтләрен күрсәтәсе номер булды бит. Шундый матур гына башланып киткән иде. Менә ниндидер бер техник сәбәп аркасында нәрсәдер килеп чыга. Сез үзегездә сиздегез бит моны, әйме? Һәм күбрәк өмет иткән идегез. Юк, аны тәҗрибәле булгач Гафур аңлый, башын ие. Ләкин гомумән алганда менә тулаем уен әйбәт. Шуңа күрә бәямдә минем әйбәт иде. Молодцы. Получается, син рәхмәт укыйсың, Гафур башын селкетә. Так, рәхмәт, Айваз. Рамил Закиров. Рамил, әйдә. Юмор бит инде ул субъектив әйбер. Менә соңгы 3 команданың юморы миңа ләгә. Кирә, ләгә. Әллә нинди сүзләр әйттерәсең, малай. Менә сезнең юморыгыз миңа кирде.
Айрыша инде монда тәҗрибәле уенчылар да бар бит. Гафур, Рузилә, сезне беләбез инде. Бик зур рәхмәт сезгә. Бик кызык, үзенчәлекле шундый теге форматыгыз кызык, ниндидер яңа төрле, молодцы. Бик зур рәхмәт. Кыскасы бик ошады. Рәхмәт, Рамил. Алина, берничә сүз? Әйдәгез. Алина Гыйльметдинова. Гыймалдинова. Гыймалдинова. Ай, молодец, рәхмәт. Әйдәгез, тагын бер тапкыр. Алина Гыймалдинова. Минем бер сорау бар. Чистайдан командалар буламы сездә вообще? Юк? Булгалы. Закончились? Да, булгалы быел юк. Ярар. Рахмет. Миңа бик ошады бу команда һәм актриса. Я хочу, чтобы мы отдельно алкышлар бу кызга. Бик ошады. Рузилә. Әйе. Бик матур, бик мөлаем. Һәм бу кичкентүк егет тоже ошады. Рахмет бик зур. Кайсы? Алар икесе дә кичкенә бит. Карадан. Карадан. Все, рәхмәт, Алина, рәхмәт. Ринат абый, сезгә сүз? Ну, монда инде сүз юк. Молодцы, кызлар, егетләр, вообще мощь, красавчики. Молодцы, уңышлар. Рәхмәт, Ринат абый. Рамил Агдиев. Әйе, беләсез, менә нәрсә әйтәсе килә. Ниһаять аграрныйдан көчле команда әйдәшәрткә кире кайтты. Зур рәхмәт аграрныйга. Безнең инде аграрный күпме тапкыр чемпион. Күпме тапкыр ул супер чемпион. Безнең бит чемпионнар кубогында 2 тапкыр аграрный җиңде. Әйе. Һәм инде Гафур бик шат сине күрергә бу сәхнәдә. Рузилә, көчле команда. Без бик шат шул. Рәхмәт, Рамил. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Зыян гына озатабыз. Һәм инде дуслар, тамашачы. Бу уенны тәмамлый. Шәп такым. Аларның җанатарлары күп булырга тиеш. Бүген мин күрәм аның яшел шартларын утыралар, әзерләнәләр теге. Әйдә, чыгарабыз, хәйр тараталар. Менә вот шулай иттереп чыгаралар шартларны. Каршы алыгыз, Сабадан Сабалета такымы. Жай келіп жейді, сәлем! Біздің бірер нәрсе бармы соң? Жыр бар. Ман шемелеш! Зәңгір түстегі машина, алдың миңа кредитқа, салоннан шықтым ғына, юл шетінде бағана, көрмәдім көкәй көз, әйтмә бәғірім ауыр сөз. Тоқта. Өзім біле таныштырып өтейм әлі. Мен Алиса Макфуровна, әлігі команданың жетекшісі. Яңалықларға келгенде, балаларны КВН-ға ертірге машина болмады. Яңа машина сатып алдым. КВН деп үйдеге қойтқан жоқ, ресторандарда ашым. Гостиница, отельда яшим. Ничего сөйлесе апа, бигерек мотор етіп күсеттік сен, папик топтым деген сүне. Мұндай мәзәк үшін анда біреуді баштан сыйпамас. Анда? Әйе, анда. Анда оқты көлейді, районда. Үзім білән таныштырып кетейм әлі. Мен Айнур Расихович. Шушы команданың жетекшісі. Исәнмісіз, Айнур Расихович. Шондай шатмын сізні көруге. Бір де келесігізді білмеген едік. Білмеген сіздер енді. Білмедік шу. Бір кіші айтмеді де оны. Көптеннен еткенлердер ені менім келесін. Ярар, бұл елні Саба чемпион болырға тиеш. Шуның үшін шушындай жауаплы миссия білән мені мұнда үзе жиберді. Үзе?
Сыңгыл үзе түгіл инде. Үзе. Нәрсе сіздің анда исемдер вообще жоқ, что ли? Тик кенә тор. Тавышлама. Так, сіз әзірлендіңіз ме? Әзерләдек. Инзилә матур жыр әзерләде. Моңлы җырлы Миләүшәбез, Әнвәр безнең модны киенә. Оста бидиләр әбез, Рәзинә без матур сүгенә. Кем син, кем соң син? Туктале, ник бәйләнәсең син аңа? Нигә безнең һәр уен сайын яңа егет ул? Менә карагыз. Менә булар кемнәр? Мин монысын вообще белмим. Мин Нияз, мин сезгә бер музыкаль номер әзерләдем. Һәр татар малае яшь чакта шушы җырны җырлый торган булган. Нәрсә булды сиңа бүген? Бабай кисте дәти кошым. Так, стоп! Япты вагон ишеге! Әйттем бит матур сүгенә дип. Башлыйбыз! Әйдә шаян, җөрәк финал, шулпанда бойлар собасы кызыра. Соба, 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 hey! Әйдә шаян, әйдә шаян, әйдә бергә. Күптән түгел Азнакай районында Мәлбагыш авылында Рәсәйдәге 3D принтердан чыгарылган иң биек бина төзелде. Күз алдыгызга китерегез, заводта булган хәл. Гумерова минем янга керегез әле. Шакырдыгызмы? Шакырдым. Сіз нигә безнең 3D принтерны үзегезнең кирәк яракка кулланасыз? Дача гына чыгарттым. Дача? Әйе. Дача? Шушымы? Әйе. Безнең бинаны ашырга иртәгә рәис килергә тиеш. Килсен? Сың ничек килсен? Менә безнең бина. Менә синең дача. Безнең бина бит шәүләдә торганда кояшта төшми. Иртәгә изе дә калмасын. Сез бүген кич белән ишисез? Нигә? Ит уена чакырасы идем. Бар кит моннан тизрәк. Никахта булган хәл. Яшьләр, Аллага тапшырып таныклыкны тутырдым. Мәхергә нәрсә була? Чипсы. Тукта кызым. Без әтиең белән никахка 200 мең акча тоттык. Әйвәтрәк әйвер сора. Pringles. Нинди Pringles? Паприка белән? Суктале аны мин сиңа үзем алып бирәм. Алам дисең дә син алмыйсың. Кызым, никах ул кеше тормышында бер генә тапкыр була торган вак. Ну ярар, минеке 2 булды инде. Кызым, әйвәтрәк әйвер сора. $1 миллион һәм вертолет. Тукта. Булай булса бит мин сине мәңге кияүгә бирә алмыйм. Бер диванасы ризалашканда. Нәрсә? Утыр кияү. Әйвәтрәк әйвер сора. Ато туйна Айваз Садыров алып барсын. Pringles икән, Pringles. Җинаят урынында булган хәл. Детектив, исәнмесез? Монда нәрсә булды? 5 мәченең 5 башына мишелде иш ташы. Әйттем мин аларга йөрмәгез дип. Так, свидетельләр бармы? Бар свидетельләр. Керегез. Без 12 кызылык базга төшеп яшадык. Анысы кызык түгел. Монда нәрсә булды?
Яңгыр яуды сибәләп, біз отырдық шүгәләп. Анысын сұрамайм мен. Башқа әйбір күрмәдік. Барығыз бір файдағыз да тимеді. Біз кілетке. Так, уликалар таптығыз ма? Әкі-бәкі қиық-шәкі. Анысы нәрсе? Білмейм, мына мұндырақ әйбір енді. Так, ярар. Бар, миңа кофе яса, миңа уйларға керек. Кухняға кіріп болмай. Неге? 2 тауық шай іше. Так, тағын нинди сәйір әйбір көрдіңіз мұнда? Үй қаршында тұра автомобиль тиегендер мұншала. Ярар, бұл ішні біз соңырақ бітірбіз. Нешегенде қоя кеттіңіз? Мұншаға. Sizin koşuğunuza Saba rayonundan Sabaletta КВН komandası idi. Rahmet! Көңілдер қауышты, көңілдер мәңгіге қошылар. Сабалета, Саба! Шәп болды бұл. Бізде тұрдық, бұлай сіз олқышлағанда бұлай тұрдық. Ой, молодцы, молодцы деп. Шыннан да, жүрек залары, нәрсе әйтір, нәрсе көрсетір, кім күлі, кім елмая, кім мұңсулана, әліге барысы да күл. Барлық жүрек залары да күлі тұрған смайл көтерділер. Әйтмесеңіз де бұла. Біз әйтеміз, рахмет! Рахмет! Сіз әйтсеңіз бұла. Ринат абы, Ринат Рахматуллин. Рамиле әйтмешли, мен Сабадан түгел, но менің қатын Сабадан. Соған көре, молодцы Сабалар. Как всегда, вы супер. Молодцы! Рахмет! Бір сөз гіне жетмеді, Ринат абы, менің қатын Сабадан, қамыл мұнда отыра. Проблемалар бұла. Так, кім? Все болды? Болды, рахмет жүрек заларына, рахмет Саба! Құтлыйм! Тоғын рахметні ұқым, тоғын бір топқыр Додо Пицца компаниясына рахмет білдірәбіз. Додо Пицца ол бүтін дүния бұйлап 1000-нен артық пиццерия. Олқыштар аларға зүр рахмет. Так, рахметлеріні ұқыдым, менімше тоқымларыны шоқырырға болайдегіз. Олқышлап қаршы олығыз, тоқымлар! Сәхнеге! Анда урын көп, тігіндерек барығыз. Так, ярый. Ғадеттәгі шайынды оқырда мен қазір кетем кулис ортына, біз анда шутлап, кім жеңді, кім үтті, кім үтмәді, туплап барып келем, тупларға. Сіз әйдегіз, сөйлегіз. Туплағыз фикірлеріңізні. Чүнкі соңғы тоқым шығышынан сіз бір сөзді әйтмәдіңіз, Ринат абығын айтты, менімше жиылғандыр. Алина Гымалдинова. Дұрыс айттым? Дұрыс, пойдет, нормально. Аллаға шүкір. Бұл менің бірінші ойыным, именно Татарша КВН. Менің шындай тілегім бар еді. Татарша КВН-ні қарарға, һәм Рамиль рәхмәт бик зур мені чақырғаның үшін. Һәм де миңа бик ошады, мне кажется, мен ешәріп те киттім, күліп, қарап, шул энергетиканы көріп, һәм тағын чақырғыз. Рәхмәт бик зур командаларға, келесі ойынларға балаларым да алып келермен, скорее всего. Рәхмәт сізге, Алина. Девам етебіз, Ринат Рахматуллин. Мен тоже мұнда КВН-нарда қатнашқан кіші, әлі бұлтырғына қатнаштым мен, өзім сақнайды. Но жюри ағзасы болып бірінші тапқыр. Шуңа көреді, міне Алина әйтмешли, меңа тоже бұл қызық әйбір болды. Bütün komandada молодцы. Her bir komandanın üzerinin izliyor mümküsü var.
Үзенең бер ведущий бар. Мен шушы алып баручылар шуңа күрә дә теге айрым-айрым бүлеп әйтмим. Барыгызга да уңышлар, барыгыз да молодцы. Так держать. Вы красавцы. Бәхетләр. Рәхмәт Ринат абый. Дәвам итәбез. Рамил Закиров. Әйдә Рамил, манчы. Уен бик шәп булды. Бик шәп. Миңа бик ошады. Алкышлагыз әле тамашачыларга, уенчылар, КВНщиклар, тамашачылар, бик зур рәхмәт сезгә. Шуның хәтлек поддержка, шуның хәтлек көлүләр, сезнең энергетика һәм инде уенчылар сезгә аерым алкышлар. Әйдәгез, җәмәгать. Безнең уенчыларыбызга да, такымнарга да бик зур рәхмәт. Уен бик ошады, бик шәп булды. Мин шатланып, көлеп утырдым. Һәм инде ахырдан Супер Крешин команданың сүзләре белән бетерәсе килә. Рәхмәт Рамил һәм Рамил Агдиев. Әйдә Рамил. Бик кызык уен булды бу. Күлке моментлар бик зур күп булды. Мин Мәхәббәт командасының инде берничә тапкыр күргәнем бар, һәм инде аларның менә теге музыка укытучысы номерындагы берничә тапкыр күргән бар. Шоллыга йөрибез, карыйбыз. Бу номерлар бит монда гына күрсәтелми. Аларны уйлап чыгарып, лигаларда күрсәтеп, менә һәм инде менә шунда телевизион төшерүгә алып киләләр. Барыбер мин сезнең номерыгызны күрсәм дәген, сез аны бүген беренче тапкыр сыман күрсәттегез. Мәхәббәт командасы, Мәхәббәт, Шаллы, тем более. Молодцы, афәрин. Һәм инде Сабалета турында әйтәсе килә. Ну сез шын оста команда булдыгыз инде, сез булдырдыгыз инде. Менә сезне карарга ул шыннан да бик рәхәт һәм бик күңелле. Әйдә Шояртның сез менә бик көчле команда булып барасыз. Әйдәгез, шулай ук телим сезгә менә зур уңышлар. Сабалета, Саба, зур рәхмәт сезгә. Бик көчле булды. Һәм инде әйдәгез, Русланга көчле алкышлар бирик. Руслан Харисов бүген кич буе бик матур иттереп алып бара. Руслан, һәр вакыттагыча. Рәхмәт. Рәхмәт Рамил. Без дуслар просто шуңа ул миңа шулай әйтә. Айваз Садыров, әйдә Айваз. Тағы бір қатты рахмәтләр әйтәбез инде без уйнаучыларга, чөнки төрле хисләр белән чыгыш ясыйсыздыр, әйме, каушыйсыздадыр, тагын нәрсә куерлар инде дип борчылу да бардыр, билгеләрне күргәчтен сүгәсездәдер кайбер жюри әгъзаларын. Гомумән алганда, менә сезнең менә булай бирелеп уйнавыгыз, татар юморына өлеш кертүегез, ул эссез калмый. Менә инде 11 ел лига эшли дигәйме, әле ул тагы күп еллар эшләячәк. Сез инде ким дигәндә тарихта 2025 елның тарихында. Айваз, лиганың тарихы синнән башланмый, ул брат 30 ел татар лигасына. Татар лигасына 30 ел. 11 ел дип нәрсәне әйттегез соң Рамил? Казанда 11 ел ул. Казанда. Мин шушы 11 гомумән телевизион лиганы әйтәм. Менә шушы яңа тарихны әйтәбез, әйме? Һәм мин бүген күзәтеп утырам, ниндидер күзәтүләр белән бергә бәялим. Мин беренче күзәтү шундый символик уен килеп чыкты безнең. Менә монда безнекеләр тора, әйме, яшел киемнән, Супер Крешиннәр кызыл киемнән, уртасында кечкенә генә менә шундый каматамагыннан тар гына шундый аксызык бит Татарстан флагы. Тагы бер кат безнең Татарстанда татар юморы шәшәк аткан шырны күрсәтә бу. Икенчедән менә КВН РТның яңа логотипын күреп алдым. Әйме, бу яңа бит Рамил. Әйме, димәк әле тагын яшерәбез, тагын яңарабыз. Тагын бераз нәрсәне сиздем, моңа кадәр сизгән юк иде. Ни өчен безнең командалар башта чыгыш ясыйлар, ярты чыгыш уйныйлар да без башлыйбыз диләр. Уртасында, аннан соң тагын 2 миниатюра күрсәтәләр да бетереп тә куялар. Барасына иртәрәк башласагыз да була инде, ярыймы? Гомумән алганда, менә сезонда башланып китте, алда безне зур уен көтә, алда безне кызык мизгелләр көтә, барлык тамашачыларны чакырып калабыз катнашырга уеннарда. Чөнки менә мондый кайракатта буш урыннарны күргәчтен күңел әрни. Шуның кадәр кызыклы, шуның кадәр сыйфатлы, шуның кадәр юморлы бәйрәм кичәсен күрми уздырырга буламыни. Шуңа күрә килегез, карагыз һәм яшәсен. Әйдә Шаярт. Зур рәхмәт сезгә. Ура. Амин, рәхмәт. Әйдә залдан сорыйк, шулаймы? Ошадымы сезгә? Тагын киләсезме? Дусларыгызны, туганнарыгызны чакырасызмы?
Шақырығыз, достар, әлбәтті. Ярый, нәтижелерге көшебіз. Нәтижелер бик қотлаулы. Әйтіп қоямыз сразу. Так, біздің әлбәтті енді барыбыз да аңлайбыз бірінші орынны һәм 50 меңні яулады ұтты ул Соба, Соболеті. Құтлайбыз. Мында 100% бір нендейді сұраулар жоқ. Аннан соң, име. Икінші орын, үшінші орын, 2 команда, 2 тоқым. Ол әлбәтті мәхәбәт яршаулы һәм зыян ғына. Зыян ғына Қазан Аграр Дәулет һәм менә мында ең қызығы. Біздің битінде 4 тоқым ғына өтірге тиіш. Біздің 4-ші орында, һәм 4-5-ші орында 2 тоқым. Ол да болса Супер Крешін, Тукай районы һәм Шулман Яршаллы. Ойлағыз, нешек итәбіз? Демәк біздің... Икісін де алабыз ярым финалға. Демәк, достар, әйдәгіз тоғын бір тапыр құтлайбыз. Шулман, Яршаллы һәм Супер Крешін Тукай районы сіз ярым финалда. Достар, шушының біле енді біздің 2-ші ширік финал тәмам. Көрішірбіз ярым финалда күз күні. Әйдәгіз, зур рәхмәт сізге келгенігіз үшін, күлгенігіз үшін, алқышларығыз үшін, зур рәхмәт қорағанығыз үшін. Сау болыңыз, келесі ұшырашуларға қадар пака-пака! Әйдә шоят, әйдәгіз жырлаймыз бірге! Міне қазір жырлаймыз! Кетмәгіз бір қойшанда, бір қойдада, әйдәгіз! Әйдәгіз, басамыз! Құшақлаймыз бір-бірімізді кеттік! Сіз тоже құшақлағыз, әйдәгіз! Мен ярадам, сені Татарстан, алтындарың үшін ярадам. Күкірәп, яшнәп яуған, яңғырларың үшін ярадам. Құшақлағыз бір-біріңізді, әйдәгіз! Күкірәп, яшнәп яуған, яңғырларың үшін ярадам. Біз ярадамыз сізді тамашашы, зур рәхмәт сізге! Сені Татарстан, ғұрур халқың үшін ярадам. Жан еріптен, әдікәм тілің үшін, татар тілің үшін ярадам. Жан еріптен, әдікәм тілің үшін, татар тілің үшін ярадам.